Хайырлы кеш, эфирда яңалықтар чаралышы сіздің білен Рузильмин Галимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Борышчылар белән көрәш дәвам итә. Торак коммуналь хезмәтләр өчен 100 меңнән артык әҗәте булган шәһәрдәшнең машинасына арест салдылар. Капчы-капчы он макарон һәм күчтәнәчләр. Шәһәрдәшләр җыйган гуманитар йөк артыннан Украина волонтерлары килде. Дини белем бирү мәсьәләләре хакында уртага салып, Ак мәчеттә фән галимнәре белән дин галимнәре очрашты. Шәһәрдәшләр арасында торак коммуналь хезмәтләре өчен 100, хәтта 200 мең сум күләмендә бурычлар бар. Жилкомсервис идарә итү оешмасына гына барлыгы 123 миллион сум түләргә тиешләр. Шулай да акчалары була торып та, бурычларын кайтарырга ашмакчылар бар. Шуңа да уңай шартлар белән тәэмин итәргә тиешле идарә итү оешмалары халыкны көнкүрештә кирәк булган ут судан өзәргә яки мөлкәтне арест салырга мәҗбүр. 3 кешедән торган гаилә 3 ел дәвамында торак коммуналь хезмәтләре өчен түләми. Аларның бурычы инде 100 меңнән артык. Йорт өчен җаваплы Валентина Корнеева әйтүенчә, мохтаҗлыкта яшәмәгән гаилә бу бурычны күптән түләп бетерер иде. Они хорошо живут. У них ремонт хороший в квартире. Алар әйбәт яши, фатирларында ремонт ясалган, үзләре дә яхшы киенеп йөри. Машиналары чит илнеке, акчага кытлык кичермиләр, үзләренең фирмалары бар. Не без денег. Бурычыңны түләмисең икән, мөлкәтеңнән колак кагырга мөмкин. Торак коммуналь хезмәткәрләре суд приставлары белән берлектә гаилә башлыгының машинасын алып китергә теләде, әмма уңышсыз. Автотранспорт находится. Автомобиль өчен банкка кредит түлиләр, шуңа закон буенча без аны алып китә алмыйбыз. Фатирдагы мөлкәткә арест салырга теләдек, әмма барысы да әти-әниләре исеменә кредитка алынган. Бурычлы гаилә суд приставлары янына килеп 20 мең түләргә тиеш. Шулай ук атна сайын өлешчә билгеле бер сумманы түләп барачак. Килешү шартлары үтәлмәсә, закон буенча Россиядән чыгармаячаклар, хезмәт хакыннан акча тотып калачаклар һәм башка чаралар күреләчәк. Эшне зурга җибәрмәс өчен белгечләр торак коммуналь хезмәте өчен вакытында түләп барырга киңәш итәләр. Көндә 120-дән 130-га хәтлек квартира электрдан аерыла. Кемнәрнең менә шул бурычлары бар инде. Аннан соң суларны аерабыз. Менә безнең март аенда, февраль аенда гына 57 квартирага кайнар су татылган. Гаиләдә торак коммуналь хезмәтләр өчен түләп барырга мөмкинлек булмаса, идарә итү оешмасына хәбәр итәргә кирәк. Биредә ике яклы килешү төзеп, бурычны ай саен өлешчә түләп барырга яки эшләп түләргә мөмкин. Мисал өчен ишек алды җыештыручы булып. Гүзәл Шихапова, Руслан Киселев, яңалыклар. Бурычларга күбрәк түләтәчәкләр. Коммуналь хезмәтләр өчен әҗәтләрнең пенялары 2 тапкыр артырга мөмкин. Хөкүмәт торак кодексына үзгәрешләр кертү турында закон проектын Дәүләт Думасына җибәрде. Торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычлар арта бара. Проект авторлары пеняларны арттыру кешеләрне хезмәтләр өчен вакытында түләргә мәҗбүр итәр дигән фикердә. Ләкин күпләр кризис вакытында әлеге чара урынлы түгел дип исәпләй. Бүгенгә шәһәрдәшләрнең идарә итү компанияләренә 350 миллион сум бурычы бар. Пеня кешенең долларына истелсә, ул тоже үзенә күрә доллары зурайында, аның зурайгач, аның түләүдә доходы булмаса түләмәскә может. Шуның өчен бу закон кабул ителсә инде, без күрербез, ничек эшләр, ничек нитәр. 8 елдан артык эшчәнлек алып барган тимер юллар вокзалы һәм автовокзал янәдән бергә кушылды. Хәзер автовокзал тимер юллар вокзалында урнашачак. Моңа кадәр ул Украина гостиницы бинасында иде. Шәһәрдәшләр аның кечкенә, уңайсыз булуыннан зарланды. Хәзер автобуслар официаль платформадан китә торган булачак. Данное здание у нас оборудовано. Әлеге бина пассажирлар куркынычсызлыгы таләпләрен үтәп җиһазландырылган. Керү урынында рамка бар, полиция хезмәткәрләре кизү тора. Биредә куркынычсызлык югары дәрәҗәдә, өстәвенә киң уңайлы заллар, кассаларда каралган. Пак Инвест компаниясе җитәкчелеге талашында. Хәзер Фәргат Нәбиев урынына генераль директор вазифаларын Владимир Швецов башкара. Башкарма комитет шәһәрдәшләрне бакчаларга йөртүгә үзгәрешләр кертергә җыена. Бу хакта депутатларның даими комиссия утырышында хәбәр иттеләр. Моңа кадәр ташламалы йөртү хукукына Пак Инвест компаниясе генә ия иде. Быел исә маршрутка шәхси йөртүчеләр дә кертеләчәк. Бакчаларга китү өчен 5 урын билгеләнә. Шәһәрдәшләр автостанция, аяк киеме, КАМАЗ дизель, 51-нче комплекс һәм кыю буйжырасы тукталышларының утыра алачак. Быел бакчаларга зур автобусларына түгел, аз кеше сыйдырышлы транспортта йөриячәк. Ташламаларга ия шәһәрдәшләрне бакчаларга йөртү өчен узган елдагыча 15 миллион сум акча бүленә. 19 мартта Чаллы Иктисад министрлыгы белгечләре Татарстан президенты каршында эшмәкәрлекнең хокукларын яклау уполномоченный вәкилләре килү көтелә. Алар кече һәм урта бизнес вәкилләре белән очрашачак. Очрашу барышында республикада эшмәкәрлекне яклау һәм үстерү буенча мәсьәләләр каралачак.
Бүген шәһәрдәшләр җыйган гуманитар йөк артыннан Украина волонтерлары килде. Джумба Сәүдә үзәгендә ай сайын диярлек чаллы халкы китергән ярдәмне Новороссиягә җибәреп торалар. Һәркем дә үз өлешен кертә ала. Эшмәкәрләр дә зур партияләр белән азык-төлек китерә, гади халык да берничә дары булса да алып килә. Украина халкына ярдәм йөзеннән оештырылган кирәк-яраклар кабул итү пунктында хәбәрчебез булып кайтты. Живы, здоровы, держатся. Ну, а мы сделаем все, чтобы были накормлены, потому что не только мирные жители, но и бойцы нуждаются в питании, в медикаментах. Луганск өлкәсеннән килгән ополчение вәкилләре чаллылар өчен шундый сәлам алып килгән. Әлегә Новороссиядә якынча 100 чаллы кешесе үз теләге белән хезмәт итә. Бүген кайберәүләр посылкаларга якыннарының исем-фамилияләрен дә язып җибәрә. Перевозчик Ваня апасы һәм әнисе җибәргән күчтәнәчләрне һич шиксез алачак дип белдерделәр. Можно маме сказать, что эта посылка предоставлена точно по адресу. Бүген иҗтимагый оешма активистлары он макароннар барлый. Аларның бер вәкиле Екатерина Аббасова. Ил тыныч вакытта аның үз кунакханәсе булган Украинаның көньягында хәзер күбесе аның хәлендә. Сегодня у тебя осталось только то, что на тебе. Бүген синең өстеңдә кигән киемең генә калды. Качакларның кайберләре мөлкәттән акчасын җыеп, алдан ук чарасын күрде. Кемдер бер кулына баласын, икенче кулына кечкенә төенчеген тотып калды. Әлегә Украина көньягындагыларга иң кирәкле нәрсә азык-төлек, медикаментлар. Ополчение вәкилләре каплардагы онны да граммнарга бүлеп өләшәчәк. Чаллыда гуманитар ярдәм тапшыру пункты җитәкчесе йөк адресатларга барып җитәчәк дип ышандыра. Вот они сюда приехали, мы по акту. Аларга без йөкне акт буенча тапшырабыз. Бу азык-төлек һәм киемнәрне сату һәм урлау очраклары булмасын өчен шулай эшләнә. Әлеге газель машинасы кайчандыр төзелеш оешмасында эшләүчеләрне туристик походларга йөрткән. Хәзер элеккеге дизайнер Олег Малышев аны гуманитар ярдәм ташыр өчен көйләгән. Чаллыга ул айына бер тапкыр килә. Бу юлы шәһәрдәшләр Новороссиягә 2 тонна кием салым азык-төлек җибәрде. Гүзәл Шахапова, Максим Орлов, яңалыклар. 2015 елның 2 ай эчендә шәһәрдә икътисади өлкәдә кылынган 50 җинаять ачыкланды. Кымарлы уеннар бизнес оештыру өчен 10, хезмәт урындагы вәкаләтләрен арттырган өчен 11 җинаять эше кузгатылды. Коррупция, финанс җинаятләр, контрафакт, товар һәм чит мөлкәтне үзләштерүне күздә тоткан җинаятләрне ачу белән икътисади куркынычсызлык һәм коррупцияга каршы туры хезмәте шөгыльләнә. Бүген аның оешуына 78 ел тулды. Илдәге ситуацияга карап, әлеге структураның эшчәнлеге үзгәрде, ләкин максаты гына үзгәрешсез. Дәүләтнең икътисади ихтияҗларын яклау. За 2 месяца текущего года привлечено... Соңгы 2 ай эчендә икътисади юнәлештә кылынган җинаять өчен 11 кеше җавапка тартылды. Шулай ук 7 миллионнан артык күләмдәге зыян кире кайтарылды. Рухи яктан нык булырга дин ярдәм итә. Вак мәчеттә узган конференциядә дин әһелләре шулай дип белдерде. Беренче халыкара фәнни-гамәли конференция җәмгыять тормышын тоткарландыруда ислам диненең әһәмиятен ачыклауга багышланды. Дин һәм фән галимнәре дини белем бирү, исламның бүгенге проблемалары, намуслы шәхес үстерүдә ислам дине роле сорауларын күтәреп чыктылар. Конференциядә Россия, Төркия, Словакия галимнәре катнашты. Тулырак хәбәрчебез Айгөл Юнусова сюжетында. Фәнни-гамәли конференция шәһәр имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт дугасы белән ачылды. Җәмгыять тормышын тотрыкландыруда исламның әһәмияте дип аталган әлеге конференция фән галимнәре белән дин галимнәренең очрашуы. Биредә Төркия, Словакия һәм Россия белгечләре фикер алышты. Ben Türkiye'den geldim. Мин Төркиянең Адыяман университетынан килдем. Чыгышым җәмгыять мәдәниятендә исламның үзенчәлекләренә багышланган. Бүген кызганычка каршы дәүләтнең диннән аерылуы күзәтелә. Фәнни эшемдә шушы проблемага игътибар итәм. Бүген дин өлкәсендә иң зур проблемаларның берсе дини белем бирү. Россия Ислам институты ректоры фикеренчә, дин зыялылары дәреслекләр бик аз. Бу укыту дәрәҗәсен төшерә. Әлеге проблеманы чишү максатыннан мөселман мәгариф системасында белем бирү стандартлары яңартылды. Дөньяви мәгариф системасында бүгенге көндә без белгечләрне хәзерләгәндә аларның нинди компетенция бирергә тиешбез. Без дә шуларны эшләдек. Гарәп тел өлкәсендә ул гарәп телен күпме белергә тиеш. Дин өлкәсендә ул нинди өлкәләр бүген актуаль аларга игътибар итәргә. Һәм шуңа күрә менә стандартларда барысы да инде язылган. Дин милләт белән тыгыз бәйләнештә тора. Бүгенге татар егет-кызлары үз гореф-гадәтләрен, йолаларын беләләрме? Әлеге сорауга төгәл җавап бирү авыр. Академик Мирфатих Закиев моны яшьләрнең телне белмәүе белән аңлата. Без ислам динендә кулланып һәм иҗтимагый тормышыбыздагы татарның ролен күрсәтә, яшьләрне дә татарча сөйләтергә өйрәтергә тиешбез. Татарча сөйләүчеләр күпме булса, халкыбызны саклау шул дәрәҗәдә ныграк, яхшырак
нигезлерәк барачак. Яшьләргә дини тәрбия бирүгә Ак мәчет зур өлеш кертә. Аның мәдрәсендә 300-гә якын шәкерт белем ала. Аларны югары белемле мөгаллимнәр укыта. Мәчеттә шулай ук дини чаралар даими оештырыла. Мәчет горурлана ала үзенең шәкертләре белән, мәдрәсәсе белән. Шушы мәчет каршында мәдрәсә бар бит инде. Гаҗәп хәл бит бу. Шуларга 3 ел буена белем бирәләр. Киләчәктә шушы халык арасында йөзеп эшләячәк кадрлар бит алар. Динне белүче, безнең итагатьне, безнең шаригать нормаларын белүче. Конференциядә катнашучылар, кунаклар игътибарына борынгы тәңкәләр, татар халык киемнәре, шамаилләр күргәзмәсе тәкъдим ителде. Төп экспонат Коръән китабы. Биредә татар ашларынан авыз итәргә дә мөмкин иде. Айгөл Юнусова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин Рузил Минганев белән сөйләшәм. Киләсе очрашларга кадәр. В молодежном центре «Нур» большая распродажа женского пальто от 2500 до 6000 рублей. Однажды к принцессе пришла фея. Мама, а где моя фея? При первых признаках простуды воспользуйтесь аппаратом «Фея» Елатомского приборного завода. Наша фея такая добрая. Внимание! Приобретайте фею по выгодным ценам до 31 марта в аптеках Милфарм и Ихлас. Abdülfet Sakin 2, 3, 4 aprel Yorşallı 6 aprel Düben Kama. 12+. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Концертлар күп, кайсысына барырга, кемне тыңларга? Күңел киңәш итә. Хәниягә! Күркәм юбилей уңайыннан Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи үткәннәрдән киләчәккә җырлап бара. 26 Менделеевск, 27 Түбән Кама, 28-29 Чаллы шәһәренең Сарасадык исемендәге концертлар залында. С 14 марта по 5 апреля в молодежном центре «Нур» проводится большая распродажа женского пальто от 2500 до 6000 рублей. Новая коллекция по старым ценам. Кама механикасы мотор техник үзәге ул 10 төзекләндерү цехы, цилиндр, вал, шатун блокларының 30-дан артык төрдәге ремонт эшләре дигән сүз. Меңнәрчә чакрымнардан соң тузган детальләр Кама механикасы мотор техник үзәгендә икенче гомергә ия була. Кама механикасы безнең илдә ясалган детальләр белән дә, чит илнекеләр белән дә эшли. Техник үзәктә детонацион үрдертү җайланмасы гамәлгә кертелде. Аны Россия галимнәре ясаган. Ул детальләрне яңартырга, аларның үлчәмнәрен көйләргә мөмкинлек бирә. Основным достоинством данного оборудования Әлеге җайланманың төп казанышы шунда, ул детальгә термик тәэсир итми, шул рәвешле аны бозмый, һәм геометрик параметрлар үзгәрешсез кала. Үрдертелгән детальнең техник характеристикасы заводта эшләнгәненә караганда 2 тапкыр яхшырак. Аның катламы 3 мм-га кадәр җитә. Бу исә детальне эшкәрткәндә өстәмә мөмкинлекләр бирә. Җайланма ярдәмендә тузган катлам яңартыла. Впоследствии при работе это сказывается на долговечности. Нәтиҗәдә деталь озаграк хезмәт итә, машина озынрак юл үтә. Әлеге җайланмага беренчеләрдән булып оборона министрлыгының 9 предприятиесе һәм Тольяттидагы АвтоВАЗ заводы заказ биргән. Хәзер ул мотор техник үзәгендә дә бар. Кама механикасы җитәкчеләре киләчәктә КАМАЗ заводлары белән дә хезмәттәшлек итәргә җыена. Мотор техник үзәге машина төзүчеләр урамы 9-нчы йорт Саха автосервис базасында урнашкан.